Bu fikirler nişek, mine meseleni eğer de tege jirli itirip предметне карасак, әлбәттә, кайдадыр түгел бөтен җирдә административ ресурс кулланып, татарның башка милләт итеп яздыру, санын әзәйтү, аның мәгарифе мәдәниятен шикләргә тырышу, без моны күп җирдә күрәбез һәм бу турыда сез әйткәнегезчә ярсып татар интеллигенциясе сөйли, җитәкчелеккә дә җиткерергә тырыша, бу әйберләрне аларга каршы кляузаларда языла, каршы да дәшәргә тырышыла. Менә андый рәвештә көрәш бара һәм әлбәттә монда татар югалтулар арасыннан югалтулар белән бара, чөнки күпме генә сөйләсәк тә мәктәпләребез зыя. Шушы ук сәясәт дәвам итә, беркем дә туктамый, җитәкчеләр алышынып тора. Үзгәрми дигән. Үзгәрми, ни өчен булай? Уйласак, мин әлбәттә сезгә тарихчы булгач, теге тарихны гына өйрәнмисең бит. Мин бит экспертлар арасында йөрим, шуңа күрә әйтәсем килә инде. Бүгенге көн тарих булып кала бит инде, шулай бит. Әлбәттә кала һәм менә бөтен сәясәт артында да тарихны белгән, тарихта фәнендә эшләгән кешеләр дә тора дип әйтергә кирәк. Бу кызганычка каршымы түгелме? Бу шулай инде, чөнки менә милләтләр бит алар формулаша үзенең әлбәттә ниндидер теге националь интерес диләр, милли ниләре бар. Ул яшәргә тырыша, башкасын изәргә тырыша, ничектер үзе көчле булырга, үзенең мәдәниятен алга алып барырга тырыша. Кем аларны алып бара? Әлбәттә аның үткәнен белгән, киләчәген стратегия яктан төшенгән, мәдәниятен алып барган кешеләр бу эш эчендә. Шуңа күрә милләтпәрвәрләр, милләтпәрвәр әлбәттә. Кайсы бирләре технолог буларак та керә, акча түлиләр дә эшләтәләр инде, алар милләтпәрвәр түгел, кайда акча түли, шунысы милләте юк дип әйтәбез инде андый кешеләр. Мөмкин булганы мин сезгә бер система буларак аңлатасым килде, ягъни бу сәясәт. Һәм әлбәттә бу сәясәт артында җитди бер кешеләрнең торганын моны шиксез аңларга кирәк, чөнки инде әлбәттә әйтик шул Себердә мәсьәлә чыгарырга тырышкан, без бит ул кешеләрне беләбез. Астраханда татарларны ничек менә теге Нугай мәсьәләсе чыгарып, әлбәттә анда Карагачлар Нугай булып китте. Хәзер башка татарларга бит тотындылар. Алар бит Нугайга катнашы юк. Әмма Нугай үз аңын кертергә тырышу бара. Я да Башкортстанда булган бу әйберләр. Без инде күптән ул мәсьәләләрне уртап, беренчедән монда тугандаш халык, я да Себердә безнең халык, без алар белән уртак тел таба алмас идекме? Алыр идек әлбәттә, әгәр дә бутаучы булмаса, шикагучы булмаса. Административ ресурс әлбәттә милләтпәрвәрләрне ала, бүлгәли, фитнә чыгара. Шуңа күрә без җиңә алмыйбыз. Димәк, монда административ ресурс бар, моны мантыйгы булган кеше һәркем аңлый ала. Экспертлар ягыннан мин сезгә әйткән әйбер нәрсә турында сүз әйтәсем килде, фикеремне әйтәсем килде. Менә без милләт, зур татар милләте фактор буларак Россиядабыз, Россия кысаларында. Икенче санда урындабыз дибез, Әлегә. Күпме ишеткәнегез бар, икенче урында булганыбызга бик рахатсыз булган кешеләрнең бу турыда каршы сөйләгәннәрен, татар ясалма халык, төрле ниләрдән берләштерелгән, әллә нәрсәләр дип, икенче сан реальсыз түгел дип, Ягъни бу фактор кемнедер рахатсыз итәме, итә. Моны да кабул итәргә тиешбез. Мин ни өчен китерәм, хәзер җөплим инде, теге фикерем таралды димәгез. Ягъни мин нәрсә әйтәсем килә? Татар дигән факторны бүгенге көндә бетерергә тырышу бара, аны сыйгайтырга тырышу бара. Көчсезләндерү гомуми итеп, соңгы шикләре көчсезләндерү генә түгел. Мин инде теге ялгышасың дип әйткәнгә бик үзем шатланачакмын, әгәр дә дөрес булса. Бетерү турында бар, әлбәттә, татарның киләчәге. Без, димәк, кемнедер рахатсыз итәбез. Төрки телле, айрым мәдәниятле мөселман халкы буларак Россия уртасында, димәк, ниндидер кешеләрне рахатсыз итәбез, кемдер безне я да Россиянең киләчәгенә ниндидер киләчәгендә безне күрмиме. Мин ансын кызганычка каршы әйтә алмыйм, бу кешеләрнең максаты, нияте нәрсәдә. Әмма бу кешеләрнең административ ресурс һәм чынлап та көчле икәнлекләре, мөмкинлекләре булганы турында һичшиксез дөрес. Әгәр дә мин дөрес түгел икән, дөрес түгел, син ялгышасың дигән экспертлар тарафыннан чыксыннар да сөйләп карасыннар. Менә бу бетерү дигән бу бик зур сүз бит, бу сүзне сез беренче әйтәсез. Бетерү, көчсезләндерү безне бара. Ягъни мәсәлән, республиканы бетерү турында күпме сөйләшелә, милли республикаларны бетерергә кирәк дигән сүзләрне Жириновский әйтте, дәүләт чиновниклары әйтте, министерстводан әйткән кешеләр булды, шулаймы? Бу дәүләт даирәсе мондый сүзне әйтсә, әгәр дә бу дәүләттә бу сәясәт юк икән, мин татар кешесе буларак, мине тынычландырыр өчен ул кешене урыныннан алырга кирәк, я да төшерергә һәм гафу үтенергә. Бу дәүләт сәясәте безнеке түгел дип, әмма ул кешеләр дәвам итә. Димәк ки, бу кешеләр, шул хәтле кешеләр ки, ул
зур бер милләткә, зур милләтнең дәүләтен бетерү өстендә тәкъдим ителә һәм ул кешеләр яши, дәвам итә, эшләрен дәвам итәләр. Бу нәрсәне аңлата? Демократия ни белән генә, демагогия белән генә юк булмый. Димәк ки, бу кешеләр көчлеләр. Менә шуны әйтәсебез килә. Максатлары бар аларның. Максатлары шундыйдыр, әйе. Әлбәттә, сәясәт алай гына эшләнелми, уйланыла, татар факторы көчле булганда Татарстанда сакланылачак. Татар факторы нәрсә белән көчле? Ул әлбәттә саны белән көчле. Аллага шөкер, мәдәнияте белән көчле, теле белән, әле ниндидер нидә үзенчәлегебез бар, шуңа күрә безнең белән санлашалар дип әйтик инде, дөресе шулай дип әйтик. Исәпләшәләр, әйе. Әмма бу факторны иңәзәйтеннән көчсез әйтергә тырышу бара, бу һәм бу сәясәт. Бу сәясәт бүгенге көн сәясәте түгел. Бу сәясәт СССР вакытында да булды. Бөтенебез хәтерлибез. Казанда бер татар мәктәбе калганлыгы турында име. Аннан соң татар теленең даирәсе булмаган кебек әйтик инде, теге мәдәни чараларда гына кулланылганы, хәтта татарча сөйләшелгәндә тәнкыйть әйтелгәне, ярамый дип әйтелгәне, туктатылганы, әйме, бу нәрсәне күрсәтә. Күз алдына китереп булмый. Менә без татарча сөйләшәбез автобуста, безгә сөйләшмәле дип әйтсеннәр. Бу нәрсә апартеидмы? Мондый нәрсә бит булырга тиеш түгел. Әмма интернационализм идеологиясы астында барган СССР вакытында мондай әйберләр булды. Аннан алды да, юкмы, аннан алды да. Менә карагыз, татар тарихын күтәрүчеләр, татар мәдәниятен әйдәп баручылар, кайсы гына исемне алмый, газета чыгаручылар, Тукайлардан, Гаяз Исхакилардан, кайсын гына алыгыз. Берсенең дә тормышы җиңел генә бармаган. Күбесе еллар буе төрмәдә утырган. Газета чыгарганнар өчен. Газетасы чыгарган ни өчен күп татарның газетасы күп чыккан санлы? Чөнки ябалар, ул яңадан бара икенчене ача. Жандармы күзәтү астында торган, Тукайны күзәтмәгәннәрме? Күзәткәннәр бит. Тукайны, шигырь язучы, шагыйрьне күзәткәч инде бу нинди шагыйрьдәнме куркасыз, бу нәрсә булды инде. Аның ресурсы юк, мөмкинлеге юк, әйме, генерал түгел, белмим, губернатор түгел, әйме, шагыйрь. Шагыйрьне күзәтәләр, куркалар, ни өчен? Димәк ки, билгеле бер сәясәт булган ки, изелеп торган. Мондай чыгуты, менә бу изелүчеләр лидер алмасын дип әйткән. Димәк, башка төрле мин аңлата алмыйм баягы. Шуңа күрә ул татар факторын бетерү барган. Менә ни өчен без революцияга кадәрле, 1920-ләргә кадәрле татар бик көчле булган. Шунында иң ул вакытта Россия империясында теге җитешкән милләтләрне санап киткәндә, менә рус, украин, әлбәттә, төркиләрдән санап була азәрбайҗаннарны һәм татарларны. Театр, теге мәгариф системасы, газета журналлары, ул вакытта газета журналы, радиолар, ниләр, телевидениелар бик күп бит әле. Менә әзер милләт, университет укыган кешеләре, укыган кадрлары күпме, татар милләте булган. Изүләр булган, бәлки бүгенгә караганда да авыррак булган. Ни өчен? Ул вакытта безнең халык эшенә ябылган, бер нәрсәгә ышанмаган. Менә шул җан исәп дигән сүзләр татарларның ышанмаганлыгы бу турында әйтәләр. Бөтен информацияны бирмәгәннәре турында әйтәләр менә. Дәүләт тарафыннан нинди генә инициативалы, нинди эш чыкса да, менә Карл Фуксны гына укыган, татарның ышанмавы турында әйтелә. Моның артында шукындыру ятмый микән? Моның артында ул вакытта урыслаштыру бәлки бик әле актуаль булма, шукындыру тирәсендә бөтен нәрсә сөйләшелгән. Менә андый сәясәт ятмый микән дип, аны гади татарда бик уйлап, теге иләктән үткәреп кенә кабул иткән, ул системага кирип киткән. Ягъни ышанмаганнар дип әйтик инде. Ни өчен? Чөнки әлбәттә күпме дәүләт югалтып, аннан соң мәдәният кысык нидә ул идеологиядә яшәгәч, милләт шулай формалашкан. СССР вакытында интернационализм, бөтен нәрсә яхшы, ни дип, әмма шул вакытта югалту өстенә югалту, аннан соң укыган, аңлаткан, бу әйберне аңлата белгән элитаның юк ителүе, аның урынына яңа бер элитаның барлыкка китерелүе, укытып җиткереп, әйме. Алар теге интернационализм ул начар сүз түгел, бик яхшы, әмма ул эшләмәгән. Эшләгән булса иде, әлбәттә яхшы булыр иде, әмма эшләнелмәгән. Ләкин ул инде бер пәрдә ширмы